Туған яктан әгәр китәр булсам, елап калыр төсле иде һәр карышы. Күңелемә тынгы бирмәс иде чишмәләрнең челтер тавышы. Тынгы бирмәс иде сандугачлар кунып сайрап күңел түрләренә. Кай баскычка басып менәр идем гомеремнең текәүрләренә. Үзәгез искә төшәр иде сызылып аткан авылым таңнары. Сабан туйлар, иген басулары, кичке уен, тальян моңнары. Эй туган як, сине башкалардан акрыныграк аңлый алганмын. Минем кебек кем сокланыр иде? Ярый әле синдә калганмын. Күпме язлар, күпме җәйләремне яшен итеп сыздың күкләргә. Ясын иде гомер көземдә дә, ярсу яшен булып күкрәргә.